Син, ул синме? Охшашмы я син сыманға? Ғұмыр бойы син үзіңне тудың мәллә гел сынарға. Син, ул синме? Уйларыңның хыялымы? Оқыған бір романыңның исеме юк геройымы? Син, ул синме? Әллә башка бір шағыңдыр? Кемнәрнеңдер идеалы булып йөрү бик авырдыр. Син, ул синме? Үзең була беләсеңме? Дөньядагы матурлыкны күзең белән күрәсеңме? Син, ул синме? Үзеңчә гел яшисеңме? Әллә яшәвеңне һаман бер туктамый сөймисеңме? Син, ул синме? Син үзеңчә тоясыңмы? Хисләреңне оялмыйча җир йөзенә коясыңмы? Син, ул синме? Ә сүзләрең синекеме? Дөнья таккан кануннарны сөйләп көнең үтелмиме? Син, ул син бит. Ә калганнар син була алмас. Синең үтәсе юлларны башка беркем үтә алмас.